матур юбилей тантанасы хөрмәтле милләттәшебез Рахмаев Айса Абдулхак улын өенә ишек шакый. Гаять шатлыклы гомер бәйрәме белән котлар өчен иң якын кешеләре безнең тапшыруга җылы эчтәлекле хатлар язганнар. Билгеле, аның беренчесе дистәләгән еллар аркылы мәхәббәт белән сыналган җан юлдашы Камила Максутовна исеменнән булыр. Ягымлы карашыңны күрер өчен һәр көн иртә күзләрем ачам. Минем янәшәмдә бар күңелемне аңлаучы, һәр вакытта да яклап һәм саклап яшәүче ирем барын сизгәч, дөньям нурга чума. Татлым минем 1954 елның 12 июлендә Иске Кулатка районы Кирюшкино авылында якты дөньяга аваз сала. Тырышлык куеп мәктәпне тәмамлап, илебез алдында булган хәрби бурычын үтәп кайтып, авыл хуҗалыгы институтында һөнәри белем үзләштерә. Язмыш безне аның белән очраштырган мәлне искә алсам, бу бик гүзәл, иң бәхетле чаклар булгандыр. Шөкер, үз бәхетемә үзем күзләр тидермим дә, алга таба да шулай парлы канат кагыйм әле дип дуга кылыйм. Матур гаиләбездә бер артлы кызыбыз Римма белән улыбыз Рафаэльне үстердек. Аларга да хәлебездән килгән кадәр тәрбия биреп, белем алырга ярдәм иттек. Бүген инде алар икесе дә улыгаеп җиткән шәхесләр. Бездән читтәрәк илебез башкаласы Мәскәү шәһәрендә яшәп үз көннәрен күрәләр. Өстәвенә без бәхетле әби бабайда. Оныгыбыз Карина Мәскәү дәүләт университетының 5нче курс студенты булса, Султаныбыз 8нче сыйныфны тәмамлады. Кадерлем минем, рөхсәт ит бүген сине матур сүзләр белән котлап китергә. Төрлесе булды инде бу тормышта. Бәхетле, шатлыклы көннәре дә күп иде, тик барыбер авыр чакларыбызда җитәрлек булды безнең. Бергә булу сәбәпле безне берни җиңә алмады. Синең төпле карашың бу тормышта безнең ирешкәннәрнең сәбәбедер. Мин бик бәхетле син барга. Юбилей көнендә барысы өчен рәхмәт укып, бары исәнлек, саулык, җан тынычлыгы, гаилә иминлеге, бала оныклар бәхете генә телим. Калганын барында булдырдык бит инде акыллым. Мин сине бик яратам һәм хөрмәт итәм. Ничә генә яшың тулса да ул, син һаман да шул ук бөркетем. Минем өчен күктән индерелгән иң кадерле, татлы бәхетем. Әле ярый сине яр итеп мин, ышанам дип суздым кулымны. Күкрәгемә кыса алдым җаным, кызымны да, батыр улымны. Синең белән бергә атлап килеп, бер җилдән дә иелмәдем бит. Рәхмәт әйтәм сиңа ирем минем, 100 яшеңә минем белән җит. Парак кышлар мәхәббәте белән тулган безнең язмыш юллары. Синең өчен алда яңгырар ул шул язылган гүзәл җырлары. Хөрмәтле Айса Абдулхакович, матур юбилеегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Алтаңнарның сүйін орын сиңа, бүләк итәм туган көнеңдә. Сөйіп үтсен гомер юлың, нур балкысын һәр чак йөзеңдә. Туган көнеңә, шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә, шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Үзгән чәчкә бүләк итмим сиңа, бүләк итәм җаным җылысын. Бәхетләрнең юллар алып килсен, синең өчен иң алысын. Туган
күніңе шушы жырын сиңа бүләгім. Ат бәхеттен тұрсын тұрмыш юлың, шуны тілей бүгін йөрәгім. Туған күніңе шушы жырын сиңа бүләгім. Ат бәхеттен тұрсын тұрмыш юлың, шуны тілей бүгін йөрәгім. Күңеліңдә һәр шак язлар булсын, чәчәк атсын сөю гөлләрең. Туган көнең котлы булсын синең, гөл шатлыкта үтсен көннәрең. Туган күніңе шушы жырын сиңа бүләгім. Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлың, шуны тілей бүгін йөрәгім. Туган күніңе шушы жырын сиңа бүләгім. Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлың, шуны тілей бүгін йөрәгім. Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлың, шуны тілей бүгін йөрәгім. Айса Абдулхакович, сезнең юбилей тантанагызны бүген шулай ук бала оныкларыгызда уртаклашырга ашыга. Алар да үз тарафыннан шушы юлларны язганнар. Туган телдә синең өчен әткәй котлау сүзләре табу безгә кыен булса да, тырышып куйыйк әле. Аның бит чын йөрәктән чыкканы барыбер дә күңелеңә үтеп керер дип ышанабыз. Әти, әниебез белән бер рәттән безнең өчен бик кадерле булган кешебез. Әни белән бергә шатлыкларыбызга куанып, авырлыкларыбызга киенеп, һәр вакыт ярдәм итәргә ашкынып торучыбыз син безнең. Балачагыбызны искә алсак, синнән дә йомшаграк, синнән дә рәхимлерәк әти берәүдә дә юк икәнен әйтә алабыз. Көнне төнгә ялгап, балаларым дип ахталып, һаман хезмәттә булдың. Безне дә үз үрнәгеңдә эшне сөяргә, олыларны хөрмәт итәргә, кешеләргә юл бирергә өйрәттең. Без бүген биргән тәрбияң өчен мең рәхмәт әйтәбез. Әтиле йорт, ышанычлы, ныклы йорт диләр. Бу хакыйкать. Әнкәйнең таянышы, безнең ышанычыбыз син. Бүген инде оныкларың да сине үлеп яратып, һәр вакыт кунакка кайтырга дип ахталып торалар. Газизыбыз безнең, матур юбилеең котлы булсын. Әле яшьләр чаба дип картаерга ашыкма. Саннар алмашуы ул бит берни түгел. Һәр көнеңне бәхетле килеш шатланып каршы ал. Без дә синең җаныңны тыныч итеп, шатландырып кына яшәргә ышандырабыз. Без сине бик яратабыз, әткәй. Әти дибез, горур килеш синең исемеңне алып телләргә. Синең хакта бер кайчан да әле армабыз без, әткәй, сөйләргә. Кырыс килеш бер генә дә әле карамадың безнең күзләргә. Азган чаклар байтак булды инде, син дәшмичә булдың түзәргә. Кирәк чакта туры юлга индәп безнең белән бергә атладың. Ардым инде диеп, бер вакытта янтыкка син безне какмадың. Әнкәйгә дә ныклы терәк булып, һәр вакытта булдың янәшә. Бүген инде бала оныкларың игелеген күреп син яшә. Хөрмәтле Айса Абдулхакович, матур юбилеегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Юлларын үткәндә син әти миңа үрнәк,
Кеңешимде, сирдешимде һәр чакта ныклы терәк. Юатасың авыр чакта, бөлешәсең шатлыгым. Иретең күрә белергә бу дөньяның ваклыгын. Чын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием. Нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Чын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием. Нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Мөһим кешем яшәвемдә син ул әтием. Һәр вакытта янәшәмдә яратканым газизем. Гомер бирсен Ходай сиңа, саулыктан аермасын. Парлап очкан канатларга давыллар кагылмасын. Чын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием. Нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Чын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием. Нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Бик кадерле күзләреңдә бәхет нуры сибелсен. Шатлыклардан сөенештән гомер юлың үрелсен. Изге теләк йөрәгемдә бу җырымда хисләрем. Мине бәхетле син булганга озак яшәткәем. Чын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием. Нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Чын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием. Нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Кадерле кешем минем. Озак Кабат безнең тапшыруга Рахмаев Айса Абдулхакович хөрмәтенә котлау хаты килде. Бу юлы аны күп санлы туганнары, сеңлесе Розалия, балалары белән, кайын апалары Хамдия Рафикова һәм Гөлфия Кириллова балалары белән котларга ашыгалар. Хатның башыннан ук әллә инде апабызга, сеңлебезгә бәхет татыдымы, әллә инде Ходай безне шулай бәхетле кылдымы дип яза башлый әле. Күп санлы туганнарга Айса абыебыз тап булып, апабыз Камилә белән матур килеш яшәп киләләр. Айса абый ул безнең апа-сеңлебезнең тормыш иптәше генә түгел, ә үзебезнең дә бер туган абый энебез шикелле бик якын кешебез. Гомеребез тату килеш аралашып уза. Аллага шөкер, кайчан гына барып кермиек, аның йөзендә шатлыклы елмаю, күңеле ачык киң. Нинди генә авыр көннәребез булмасын, ул һәр вакыт иң беренче килеш ярдәмгә ашыгып кулын суза. Хәлләреңне белешеп, кирәк чакта төпле киңәшен дә бирә, өлкән абыем шикелле үгет-насихатын истәп куя, кисәтүен дә ясый ала. Айса абыебызны без барыбыз да хөрмәтләп яратып яшибез. Апабызның ярты җаны ул. Бар эшне бергә эшләп, бер-берсенә олы терәк булып яшәүләренә дә без бик шатланабыз. Зур йөрәгең һәм ачык күңелең өчен рәхмәт сиңа. Барлык иң изге теләкләрең чынга ашсын. Бик бәхетле бул. Гомереңдә якты көннәр, ә юлларыңда яхшы кешеләр булсын. Гел шундый тырыш, ярдәмчел, игелекле, сәләтле булып кал.
Рәхмәт сиңа шундый булганың өчен. Синең яшьләр күп түгел ул, сокланырлык мәл генә. Синең өчен шатланырлык, сөенерлек хәл генә. Барысын да булдырасың, юк килмәгән эшләрең, моңлы җырга тиң булсын ул алдагы гомерләрең. Айся абыйдан кадерлерәк кеше дә юк дөньяда, бергә булып яшиек ул я бер Аллам алда да. Ял иткән җирләреңә без юлладык кайнар сәлам. Синең өчен шатлана ул бүген җаныбыз галәм. Котлы булсын, матур үссен синең туган көннәрең. Имин үссен алда бары киләчәк гомерләрең. Хөрмәтле Айса Абдулхакович, юбилеегыз котлы булсын. Якыннарыгыз сайлаган матур җырны да бергәләп тыңлыйк әле. Туган көн, Мине яқты жылы бәйрәм бүген синең туган көн. Бары изгеләре генә яусын әйдә теләкнең. Рәхәтләнеп тагын килеп торсын яшисе. Бәхетләр булсын гомерле, гомерең бәхетле. Рәхәтләнеп тагын килеп торсын яшисе. Бәхетләр булсын гомерле, гомерең бәхетле. Сине тугансың шушы җиргә, кояшка юлдаш булып. Сөенешләр белән генә күңелең торсын тулып. Рәхәтләнеп тагын килеп торсын яшисе. Бәхетләр булсын гомерле, гомерең бәхетле. Рәхәтләнеп тагын килеп торсын яшисе. Бәхетләр булсын гомерле, гомерең бәхетле. туган көн, Кояш көлә, ай йылмая, синең тормыш күгеңдә. Һаман шулай якты юллар насип булсын үзеңә. Рәхәтләнеп тагын килеп торсын яшисе. Бәхетләр булсын гомерле, гомерең бәхетле. Рәхәтләнеп тагын килеп торсын яшисе. Бәхетләр булсын гомерле, гомерең бәхетле. Бәхетләр булсын гомерле, гомерең бәхетле. Туган көнең белән сине